Ауыл уңганнары аяз көннең һәр минутын отышлы файдаланып калырга ашыгып, бар көчне уракка юнәлтә. Бу җәһәттән Максим Горький исемендәге кооператив эшчәннәре сынатмый. Басучылыкны күтәрүгә, уңыш алуны арттыруга, тармакны тотрыклы үстерүгә ныклы игътибар бирә. Әйткәндәй, хуҗалык уңганнарына агымдагы елда 2700 гектарда бөртеклеләрне җыеп алу бурычы тора. Игеннәр үсте, уңыш узган елга караганда хәтсезгә күбрәк, муллырак. Менә бүген августның 27-се уборка 50% төгәлләнде. Әз генә соңга калып барабыз. Безнең уборка башланыр алдыннан икмәкләр өлгергәч, борчак, арыш культуралары көчле яңгырга эләкте, егылдылар. Шуның белән уборка эшләре тукталып бирак калды. Шуннан соң яңгырлар китте, шундый кыенлыклар булды. Икмәк җыюда югалтулар да булды. Икмәк җитәрлек. Без шушы культураларны ничек кыен булса да җыеп бетердек. Хәзер основном будай, арпа, сулы, кара будай, шул культуралар буенча эш бара. Шушындай һава торышы булса инде, прогноз буенча 10-15 көн погода безгә уңай тора инде күренә. Сентябрьнең 1-10 көннегендә шушы урып җыю эшләрен төгәлләрбез дип исәпләйбез. Әлегә эш сабан бодайы басуында бара. Гектар көче уртача 23 центнер тәшкил итә. Иң мөһиме, механизаторлар икеләтә җаваплылык тоеп, кояшлы көннәрнең һәр минутын нәтиҗәле файдаланып калырга тырыша. 7 комбайн бер-бер артлы төшеп, иксез-чиксез диңгез иңләгән кораблар сыман иркен басуларны гизә. Уңган механизаторлар Марсель Муслухов, Илдар Хайбрахманов, Рәсүл Фәрхетдинов, МТЗ-82, МТЗ-12-21 тракторларына тагылган чакышлары белән игеннәрне тезмәләргә сала. Тәҗрибәле игенчеләр Тәлгат Маликов, Нова 340 комбайны, Рәсим Гәрәев, Илмир Янгиров, Рәфил Шамсиев, Гаяз Таймасов, Глюс Шаймарданов, Мират Фатхуллин, Нива СК-5 комбайннары белән уңышны суктыра, лаеклы хезмәт сала. Комбайнчылар туктап тормасын өчен ашлык ташучы водительләрдә өлгерлек күрсәтергә тырыша. Шоферлар Рим Фахртдинов, Дамир Садыков, Фират Рахимов, Халил Янгиров, Ирек Султанов күпләргә үрнәк булып тора. Яңа уңыш Сеңрән һәм Кадер ындыр табакларына ташыла. Кооперативта көзге кыр эшләре комплекслы алып барыла. Бер басуда җирләр туңга сөрелеп килсә, икенчесендә кышкы арыш чәчелә. Җирләрне туңга сөрүдә механизаторлар Нәҗип Салихов һәм Хамза Бакиров өлгерлек күрсәтә. Армиядан 1985 елны кайттым да шул елның ноябрь аенда 150 тракторына утырдым. Ансында 22 ел эшләдем. Шуннан Илшат Раулич ансы искерде дип яңа трактор алып бирде тагы 2008 елны. Менә хәзер 35 ел почти эшләйм инде шушы тракторда 150-та. Күренеп тора, һәр җирдә тәртип, һәркем үз эшен белеп, намуслы башкара. Йөзләрендә басу тузаны булса да, күзләрендә хезмәт ялкыны җир кешеләренең. Башкарылган эштән канәгатьлек, келәтләрнең ашлык белән тула баруы да дәртләндерә аларны. Арытабада шулай булса, Горькилылар сынатмас, югалтуларга юл куймас. Барысы да уңай килгәндә кыска срокта мөһим кампанияны башкарып чыгар, мул уңыш алыр дигән ышаныч зур. Лира Гәрәева, Маяк редакциясе, Ринат Хазимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.